Вот такой прекрасный вид открывается у меня. Я этим дышу. Анастасия Миндагалиева бақша йорты янындағы мындай көрінішке бірнеше еллік иқтибар ете. Күрші участок хужасы өз территориясына уақташ, туфрақ ташы башлайм. Октябрьден қотық күн көріш қалдықлар алып келіп бушаталар. Он начал возить вот этот капитальный мусор. Мартта ек машиналары конвейер кебек йөри башлады. Көнгә 40 машина шүп китереп түгә. Аларны иттирсәләр, минем бакчага да төшә. Қошандар қияр һәм помидор үсеп отырған бақшадан хәзер менә шушы болан агачыгына калган. Калганнары урынында менә бу шүп иеме. Һәм ул төзелеш калдыкларыннан гына гыйбарәт түгел. Анда һәр төрле капчыклар, тегәрмәчләр, турбалар, хәтта нәтигендә юына торган раковина да ята. Әлеге шүп иеменең зурлыгын бәяләр өчен аны 2-3 катлы йорт белән чагыштырып булыр иде. Завражи күптәнге бақшачылык ширкәте узган гасырның 80нче елларында вертолет заводында эшләүчеләргә бирелгән. 30 ел буе табигать кышагында яшәгән бакчачылар бер ай элек шаңсуга башлый. Мин килдем февраль башында бакчага дип килсәм, исем акылым китте инде. Бу ни галәмәт, мин әйтәм, нәрсә? Россиянең кодексы буенча анда язылган. Һәрбер бакчачы үзенә тиешле җирне, бакчасын тотарга тиеш яхшы хәлдә. Шүпләр үйеме ярамый. Җиләк җимеш бакча инде ул ни өчен бирелә? Җиләк җимеш яшелчә утыртыр өчен. Халык хәзер әлеге Менделеев таблицасы җир асты суларына эләкмәгәй дип борчыла. Строительный мусорлар инде монда стеклотыкан да бар, монда резина да бар, нәрсә генә юк инде монда. Шулар бөтенесе күлгә агып төшә бит. Безнең күлебез бар бит аста. Мин трамбашни янында, где воду качают. Аккан бүтән сулар менә моннан безнең огородка китә. Мы будем поливать этой водой. Хасил булган чүплек ярым астындагы инешне дә каплады дип бакчачылар. Шул сәбәпле күршедәге йорт янында янәсе җир убыла башлаган. Вот эта дорога, она осыпается. Менә бу юл убылып килә, ишлә-ишлә йортка якынлаша. Йөк машиналары йөртүчеләре мондагы чыкыр урынына туфрак китереп салган салуын, тик ул барыбер ишләшәк, чөнки суга агарга урын юк. Бакчачылар күзәтчелек оешмаларына мөрәҗәгать итә. Монда экологлар килгән. 20 февраль көнне министерство адресына күп төрле мөрәҗәгатьләр, садовое общество кешеләреннән бик күп жалобалар килде. Шул ук көнне министерство сотрудниклары белән шушы участокка выезд осуществляться итте. Замерлар шушы участокның хуҗасына күпме мусор ташланганы үлчәнелде. Экологлар шушы көннәрдә участокларга калдык ташыган машиналарның номерларын язып барган. Хуҗаларына кисәтү җибәргәннәр. Участок хуҗасына да ул шушы районда яшәүче Ленард Фәйзуллин булып чыга. Авыру сәбәпле безнең белән күрешүдән баш тартты. Бу хәлнең сәбәбен телефон аша аңлатты. Анда бит төзелеш калдыклары, кирпич кебек материаллар гына, башка нәрсә бар икән, мин белмим. Килешү буенча җир участогын тигезләр өчен бары тик төзелеш калдыклары гына китерелергә тиеш иде. Савуккач хәлгә ачыклык кертирбез, алардан сорагыз. Әмма кем белән килешү төзелгәнен милекче әйтмәде. Үзләреннән дә сыр ялмадык, чөнки безнең иҗат төркеме килгәч, калдыклар төягән машина аны бушатмыйча борылып китте. Бу аның закон буенча эшләмәвен аңлатмый микән? Экологлар күрсәтмәсе буенча алар да милекче дә чүплекне юкка чыгарырга тиеш. Моңа 60 көн бирелә. Югыйсә эш судка китергә мөмкин. Аның өчен экологлар җинаять эше материаллары туплый башлаган инде. Без бүген Росприроднадзорга һәм прокуратурага рәсми хат юлладык. Калдыкларны шулай ташлап чүплек ясау законлымы һәм бу тирә-юньгә никадәр зыян китерә? Җавапларын көтәбез. Рания Абдрахманова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы.